Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Кадрлар кытлыгы югары процентлар һәм җирләрне терки алмау. Бүгеннән миңа 2 тракторист кирәк. 2 тракторым буш тора минем. Алырга кеше юк. Әлмәт эшмәкәрләрен тагын нинди проблемалар борчый? Филүзә Хәмидуллина белеште. Боз кузгалды кебек. Мы приступаем к разработке эскизного проекта с технико-экономическими показателями. Казанның Читаев һәм Әмирхан урамнарындагы 2 проблемалы йортны ничек төзеп бетерергә уйлыйлар? Аза Шаймардан. Алар акча сагында. Акча түгел ул безгә. Безгә авыр груз гына ул. Инкассация хезмәте көнендә инкассаторлар һөнәренә Фәризә Мәҗитова төшенде. Birden bilet bilen Kazan'dan Ziya Utrav şəhərçigine. Muzeylarını qarab qaytlaş Siyevski'dan kiri olub qayta stansiyaga. Birden bilet bir yolu neçə muzey bilen tanışırğa mümkünlük birə. Bunu eng birinçilərdən bulub Ruslan Xıncınovda bilişib qaytdı. Туктаусыз яуган яңгырлар Казанда гына түгел, Чаллыда да су басуга китерә, биналарның түбәләреннән үтә, яңгыр коелары да су күләмен кабул итеп өлгерә алмый, юлларда тирән-тирән күлләвекләр. Түбәләре юеш фатир хуҗалары идарәче оешмалар супмагын тапты. Шәһәрнең иң юеш урыннарын без дә күреп кайттык. Юллар тулысынча су астында, автомобильләр, кораблар кебек йөзеп кенә йөри. Бу кадрларда Сидоровка авылы. Шәһәрнең башка районнарында да шуңа охшаш хәл. Зур күлләвекләр адым сайын. Күп санлы мөрәҗәгатьләрдән соң кайбер урамнардагы яңгыр кыйларын чистартканнар. Әйтик, Вахитов проспектындагы күпер астында хәзер су проблемасы юк. Вот капли висят. Это наверх поднад дышит. Все сверху лежит. Әмма иң зур зыян күп катлы йортларда яшәүчеләргә килгәндер мәгәен. Бу яңа шәһәрдәге йортларның берсе. 16 катлы бинаның түбәсеннән ага. Монда яшәүчеләр идарәче оешмага мөрәҗәгать итә. Чакыручылар күп диләр, һаман да көтәләр. Никто не приходил до сегодняшнего дня. Әлегә кадәр килеп караучы юк. Сантехникта идарәче оешма вәкилләре дә күренмәде. Сез беренче килүчеләр. Менә бу йортта да шул ук хәл. Монда хәтта тәрәзәләрдән алар ябык килеште, су тама. Это идет отсюда. Это натекло отсюда. Не с окна, а пошло. Мәләкәс микрорайонда яшәүчеләрдә чаң суган. Биредәге йортларның берсенә төрәп төзелгән кырылманы тулысынча диярлек су баскан. Электә яңгыр үтә иде диләр. Тикикатна элек түбәсе алыштырыла. Файдасы гына булмый. Каждый раз после дождя, то есть. Яңгыр яуган сайын шул хәл. Элек тагын да начаррак иде әле. Клиентларга кул чатыр тоттырсак та ярап куяр иде. Инде су җыела торган диләгәннәрне берничә тапкыр алыштырдык. Яңгыр вакытындагы тагын бер куркыныч йыгылган агачлар. Алар җәяүлеләр йөри торган юлны каплый. Бәхеткә зыян күрүче юк. Синоптиклар алдагы көннәрдә яңгырлы булачак ди. Көчле җил чыгу ихтимал. Чаллы телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. Без исә хәзер Әлмәткә күчәбез. Җир җитмәй, кадрлар кытлыгы, коммуналь түләүләр кыйммәт, әзер продукцияны сатып булмый. Үз эшен алып бару өчен Әлмәт эшмәкәрләренә нәрсәләр аяк чалуы турында бүген шәһәрдә узган махсус сессиядә фикер алыштылар. Эшмәкәрләр сорау яудыра, түрәләр исә җавап бирергә тырыша. Соңыннан бергәләп алга таба эш планын да төзиләр. Филүзә Хәмидуллина иң борчыган мәсьәләләргә игътибар итте. Я бы для города, чтобы сделал, завалил бы его мясом. Алексей Заикинның 2000 баш сарыгы бар. Яңа Никольский авылында моннан 4 ел элек пай җирләрен сатып алып, буш басуда ферма төзи ул. Ут, су кертә. Хәзер аның фермасы республикада иң зурысы. Быел мал сую пункты да төзегән. Хәзер табышы 2 рәте арткан. Борчыган төп мәсьәлә җир ди фермер. Прежде чем с чего-то начать, нужно. Иң төбәлә ул җир, нинди дә булса эш башлар өчен иң элек җир кирәк. Аны теркәү буенча кыенлыклар шактый күп. Кайбер законнар бер-берсенә каршы килә. Бу минем кебек фермерларга эшләрен җәелдерергә комачаулый. Слесаревларның хуҗалыгында бүген 300 баш мөгезле эретерлек 1200 гектар җирләре бар. Сөт продукцияләре җитештерәләр. Баш санын арттырыр идек тә ди фермер, әмма эшләргә кеше юк. Авыл баласы шәһәргә китсә, кайтмаячак авылга кире. Шуңа күрә без кытлыкта бездә рабочийларга. Әгәр укытсалар, бүген менә тракторист, бүгеннән миңа 2 тракторист кирәк. 2 тракторым буш тора минем. Алырга кеше юк. Авыл хуҗалыгы гына түгел, туризм, аш-су әзерләү, очрашуга төрле өлкәләрдә үз эшләрен алып баручылар җыелган. Аларга табышны арттырырга нәрсәләр комаушаулый? Бу кадрлар кытлыгы, югары процентлы кредитлар һәм коммуналь түләүләр. Әмма иң мөһиме җир мәсьәләсе, диде район башлыгы. Нет земли в городе. Шәһәрдә бүген бош җирләр юк, участоклар я шәхси кешеләр кулында, алар аның белән берни эшләмәй. Я бу тыелык җирләре. Без хәтта балалар бакчаларында төзи алмыйбыз. Инвестиция проектлары турында инде әйткән дә юк. Эшмәкәрләр алдында торган бюрократик киртәләрне ничек бетерергә?
Бу хакта экспертлар, эшмәкәрләр, дәүләт вәкилләре бергәләп фикер алышты. Әлмәт эшмәкәрләр советы оештырган пилот проектта 15 районның берсе. Первый этап это Беренче этап ул райондагы эшмәкәрләр белән сөйләшү. Урыннарда нинди проблемалар бар, шуны беләбез. Хәзер районнарга турыдан-туры чыгып, эшмәкәрләр белән күзгә-күз карап аралашабыз. Эшмәкәрлеккә мәктәптән үк өйрәтү, укыту комбинатлары ачу, эшмәкәрлек йортлары булдыру. Очрашуда яңгыраган тәкъдимнәрнең берничәсе генә бу. Безнең гостеприимство сферасы иде. Менә анда ашханалар һәм рестораннар, отельләр. Безнең проблемабыз иде бизнес һәм власть коммуникациясе дигән шундый тематика. Без инде күрәбез төрле чаралар уздыру һәм инде менә теге формальный кабинетный форматта түгел, ләкин неформальный чаралар уздыру. Яшь эшмәкәрләр аралашу мәйданнарын да арттырырга кирәк ди. Алар җирле хакимият белән социаль ширтәләр ярдәмендә дә фикер алышу яклы. Әлмәттән Филүз Әхмәдуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанда 2 проблемалы йортның язмышына ачыклык керде. Бүген шәһәр хакимиятендә Казанның Читаев белән Адарадский урамнары чатындагы һәм Чистай урамындагы йортта төзелеш эшен алып бару турында сөйләштеләр. Хәзер беренче объектта бернинди эштә бармый, икенчесендә төзелеш яңадан башланган. Соңгы яңалыкларны Айза Шаймарданов белеп кайтты. Монда төзелеш чыпчары һәм төрле җирдә шундый куаклар үскән, бернинди төзелеш эшләре дә бармый. 18 катлы булып планлаштырылган йортның бүгенгә бары каркас монолит өлешенең 6-7 каты гына әзер. Бу Читаев белән Адарадский урамнары чатындагы проблемалы йорт. Монда төзелеш 2012 елда башлана. 2 елда фатир хуҗалары ачкыч алырга тиеш була. Све ширкәте белгенлеккә чыккач йортның язмышы билгесез кала. Кран тик тора, объектта сакчы күренми. Мин бу йортта 1 елга якын торам. Бу йортның төзелешен күргәнем юк. Бернинди движение юк, бернинди эшләр эшләнми. Эшкә якта этләр урчи. Доброе утро. Разрешите начать? Әлеге йорт язмышына бүген Казан хакимиятендә ачыклык кертеләр. Документлар буенча Све ширкәте әлеге йортны 9 катлы итеп салырга тиеш була. Фатирларны 18 этажлы дип сата. Хәзер төзелешне яңартыр өчен документларны тәртипкә китерергә кирәк. Иң элек йортның яңа проект эшләнә. Следующий этап в нашей работе, как мы договаривались. Хәзер һәр партияз буенча да экспертиза нәтиҗәләрен алуга техник икътисади күрсәткечләр белән эскиз проектын эшләүгә тотыначакбыз. Эшлай этаплап алып барыла. Димәк, шуннан соң йортта төзелеш яңадан башланыр дигән өмет бар. Икенче проблемалы йорт Казанның Чистай белән Әмирхан урамнары чатында. Казанның 68-нче квартал йортында инде үзгәрешләр дә күренә. Эшчеләр фасад өлешен ясый, аерым алганда плитка ябыштыралар. Без кузгалды диярсең. Заманында монда Макс Строй төзелеш ширкәте белгенлеккә чыгып, йортта эш туктай. Узган елның көзендә шәһәр җитәкчелеге монда яңа компания билгеләде. Шушы тирәдә яшәүчеләр үзгәрешләрне инде шундук күргән. в этом году начались работы. Быел эшли башладылар, менә нәтиҗәләре күренеп тора. Бинаның тышкы күренеше бермә-бер яхшырды. Бу йортта 320 гаилә үз фатирларын көтә. Төзелеш кайчан бетәр? Әлегә төгәл билгеле түгел, ләкин узак көтәргә калмаган. Төп эшләр инде тәмамланып килә. Айза Шаймарданов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Опас үзәк хастаханәсендә яңа бүлек ул гериатрия медицинасы, ягъни өлкән яшьтәге кешеләрнең авыруларын дәвалау белән шөгыльләнәчәк. Опас, Кайбыш, Тәтеш, Чүпрәле, Буа һәм Кама тамагы районнарында яшәүче өлкәннәргә хезмәт күрсәтер дип планлаштырыла. Ана демография илкүләм проекты нигезендә ачтылар. Искәндәр Вәлиәхмәтов гомере буе механизатор булып эшләгән. Бригадир, ферма мөдире, комбайнчы кебек хезмәтләр башкарган. Бүген сәламәтлеген ныгыту өчен яңа ачылган гериатрия бүлегенә килә. Шушы больницага килеп, менә үзебезне бик каршы алдылар, бик әйбәт итеп карыйлар, тәэмин итеп ашаталар. Фәрит Кәлимуллин да үзе кебек өлкәннәр өчен булдырылган әлеге мөмкинлеккә бик шат. Аңа берничә көннән 80 яшь тула. Врачтагы әлегенә булдык. Әгәр дә теләгегез булса, без сезнең авыругыз буенча сезнең дә стационарга җибәреп, шунда аерым лечение алабыз. Безгә һәр шундый мөмкинчелек бар ди. Апас районында бүген 6000-гә якын пенсионер яши. Яртысыннан артыгы 65 яшьтән өлкәнрәкләр. Үзәк хастаханәдә ачылган гериатрия бүлеге аларны дәвалауны максат итеп куяда. Демография илкүләм проектында өлкән яшьтәгеләргә аерым игътибар. Алар кешеләрне жаңаша яшәргә өйрәтү. Үзләрен үзләре обслужить итәргә, үзләре үз көннәрен үзләре күреп, мотор гына итеп яшәр өчен, аларның гомерләрен озайтыр өчен гериатрия дигән безнең наука бар бит, фән бар.
бар. Гериатрия бүлеге 6 районга хезмәт күрсәтәчәк. Бу Апас, Кайбыч, Тәтеш, Шүпрәле, Буак, Кама тамагы районнары. Яңа бүлектә хәтере начараючы, авырлыгы кимеше, үзләрен начар хис итүчеләр дәваланачак. Безнең бүген көндә ачылды кабинет гериатрической помощи, укытылды 2 врачыбыз. Һәм бүген менә 1 августта безнең ачыла һәм эшли башлый гериатрическое отделение. Бу отделение обслуживает тәшәк шушы старческая астения диагнозы белән пациентларны. Гериатрия медицинасы олыларны дәваларга ярдәм итә. Чөнки статистика буенча Россиядә соңгы елларда халыкның өлкән яшьтәге өлеше елдан-ел арта. Апас районыннан Рания Абдрахманова, Гөлнара Сәнгатуллина, Раил Галәвов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Тәртип сагында торудан тыш ул һәр чак авыр хәлдәгеләргә ярдәм итәргә дә әзер. Бөтен движениене туктатып, скорыйны бу хатын янына китердем. Һәр чак ярдәм кулсызларга әзер булган мәрхәмәтле инспектор белән Илдар Сафиуллин да аралашып кайтты. Балалар бакчада куана эшли, аларны беркем мәҗбүр итми. Алар акча эшләргә өйрәнәләр име? Хезмәттә мондый мәхәббәтләре өчен аларны нәрсә көтә? Укмарада беләләр. Гөлсә Исмәгыйлова да шунда кайтып белеп килде. Бүгеннән бердәм россиялеләрнең үзебезнең ишегалды проектына иҗтимагый палата вәкилләре дә кушыла. Алар яңа акция башлап җибәрде. Безнең ишегалды күршеләр очраша торган урын дип атала. Асылы йорт яннарын төзекләндерүгә халыкны җәлеп итүдән гыйбарәт. Үзегезнең ишегалдын ничек үзгәртер идегез? Күршеләр белән дустана мөнәсәбәт нәрсәдә чагыла? Шул темага багышланган эшләрне 1 сентябрьгә кадәр nashdvor.rt yandex.ru электрон тартмасына юлларга кирәк. Җиңүчеләрне рәсем, фото һәм видеоролик номинацияләрендә билгеләячәкләр. Бу күмәк эш күршеләрне якынайтыр, бер-беренә игътибарлы итәр дип көтелә. Без торган җирдә, без торган йортта, аның ишегалды матур булырга тиеш. Барыбызга да ошый матур җир, матур территория, тәртип булган территория, шуңа күрә менә шул акция кысаларында үзләренең мөнәсәбәтләрен күрсәтергә тиешләр. Спор җайламалары, балалар майданчыкларына резин өслек һәм машина кую урыннары чалының берничә йортында яшәүчеләр үзебезнең ишегалды проекты буенча шундый тәкъдимнәр кертте. Алар проектның эшче төркеме белән очрашты. Исегезгә төшерик, хәзер шундый яңа программа әзерләнә. Бу бердәм россиялеләр башлангычы эшче төркем бөтен Татарстан буенча йөреп, теләк тәкъдимнәрне җыя. Алар төзелеш министрлыгына җибәреләчәк, монда яңартылачак ишегалларның стандарты эшләнә. С 2020 года будет работать эта программа. Программа 2020 елдан эшли башлаячак. Ишегалларын зур ремонт көтә. Үзегезнең йорт тирәсен ничек күз алдыйсыз? Сезнең фикерләрне ишетәсебез килә. Хочу, чтобы дороги расширили. Юлларны киңәйтсеннәр иде, юкса җәяүләр юлына да машиналар куялар. Хотелось бы как раз сейчас Майданчыкларга резин өслек җәяүләрен теләр идем. Чиста, уңайлы балаларның иминлеге өчен дә борчыласы юк. Үзебезнең ишегалдын шундый итәсем килә. Россия коммунистларының Татарстандагы тарафдарлары исә бу көннәрдә иҗат эшенә чумган. Алар агитация материалларын әзерләү белән мәшгуль. Исегезгә төшерәбез. Республиканың үзәк сайлау комиссиясендә аларның партия исемлеге буенча 9 бер мандатлы округлардан 5 кандидат теркәлде. Һәммәсе турында видеороликлар төшерергә, газета чыгарырга, листовкалар бастырырга җыйналар. Моннан тыш сайлаучылар белән очрашасы, күзәтүче һәм волонтерларны җыясылар бар. Мы начинаем агитационно-пропагандистскую работу. Хәзер агитация пропаганда эше башлана. Бу этапта үз газетебезне чыгару бурычы тора. Имза җыйган арада аны яртылаш әзерләдек тә инде. Һәр кандидат турында листовкалар бастырылачак. Бер үк вакытта пикетларга да чыгачакбыз. Үзләре броньлы камзулдан булыр, салкын карашлылар, кесәдә пистолет, кулларында миллионнар. Бүген 1 августта инкассаторлар һөнәри бәйрәмен һәм юбилеен билгеләп үтә. Россиядә инкассация хезмәте оешуга 80 ел. 1939 елда СССРның Дәүләт банкы буйрыгы нигезендә илдә үтә дә җаваплы тармак барлыкка килә. Татарстан инкассаторлары бу юбилейны ничек билгеләп үтте соң? Инкассатор булып кем эшли? Серле һөнәр үзенчәлекләренә Фәйрүзә Мәҗитова төшенде. Рабочий день у нас уже начинается, одевание бронежилета. Ул акчаны санамый, саклый. Инкассатор Зөфәр Баязитов 22 елдан артык Татарстанлылар байлыгы сагында. Көн сайын миллионнар күчерүченең капчыктагы акчага үз мөнәсәбәте. Кагазга шикелле, макулатурага шикелле. Акча түгел ул безгә. Безгә авыр груз гына ул. Шуны гына ташып җөрибез. Аңа пистолет кулланырга туры килми, ә менә тирә-юньдә юлына чыгып комачауларга тырышучылар гел табылып тора. Тик котыртуга бирешергә ярамый. Медицина, милиция, пожарныйны безгә машина чыгарга, ачарга чат кешегә ярамый. Бу чын ир-атлар һөнәре. Курку белмәс, җаваплы, җитди. Татарстан инкассаторлары арасында хатын-кызлар юк. Ә егетләргә эшкә кабул иткәндә таләп бер. Ул инкассатор югалып калырга тиеш түгел. Ул физик яктан да
Білім яғынан да білерге тиеш, неше кетіп қай вақытта құралын дұрыслеп қолданырға, неше кетіп аңа топшылған үшіні сақларға, шуның үшін бек жауаплы шул. Бу таләпләрне үти алмаучылар да бар. 2015 елда Яшел Үзәндә Игорь Богачев 63 миллион сум акча урларга ниятли. Тотыла. 14 елга ирегеннән мәхрүм ителә. Ә Түбән Кама инкассаторы Дамир Паздиев каракларга каршы торып чын батырлык күрсәтә. Татарстанның инкассация хезмәтендә быелдан машиналарны бернинди пулида үтеп керә алмаслык итеп җиһазлый башлаганнар. Машинада 8 видеокамера, айрыча арткы өлеше игътибар үзәгендә, чөнки бөтен байлык, акча менә шушында йөртелә. Монда кирип карарга беркемгә дә рөхсәт итмиләр. Хәтта бүген безгә репортаж ясаганда да ишеген ачып карарга рөхсәт итмәделәр. Ну вот инкассаторская служба приехала. Алар турында күпме фильм төшереп, күпме җыр җырланмаган. Инкассация тарихы 9-нчы гасырга ук карый. Сәүдә караваннарын хәрбиләр саклаган. Соңрак бу эш почтага йөкләнә. 1939 елда илнең бар байлыгын саклап ташу өчен махсус дәүләт оешмасы төзелә. Бүген аңа 80 ел тулды. Более 2000 республиканских предприятий организаций. Республиканың 2000ләп оешмасы үз матди байлыгын Татарстанның инкассация хезмәтенә ышанып тапшыра. Безнең төбәк идарәсе илдә иң алгы планда. Алдагы эшчәнлек өчен республика җитәкчелеге сезгә зур рәхмәт белдерә. Республика буенча көн саен 800 хезмәткәр 220ләп автомобильдә финанслар сагына чыга. Акчалар саклыгы өчен алар гомерләре белән җавап бирә. Фәрүзә Мәҗитова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Торучы таксистлар Эчке эшләр министрлыгы һәм федераль сак хезмәте ашханалары өчен агу эзләгәннәр һәм хукук сакчыларын кулга алырга теләгәннәр. Суд залыннан тулы репортажны Реальное время электрон газетасыннан укыгыз. Изгелек кылу дигән һөнәр юк, ул һәркемнең кулыннан килә. Бары тик игътибарлыгына булырга кирәк. Казан автоинспекторы шулай итәде. Булат Зайнуллин башкала урамында егылган ханымны үлем тырнагыннан тартып ала. Бүген шуның өчен якыннарыннан рәхмәт сүзләре дә ишетте. Бу көнне Булат Зайнуллин чираттагы сменсында эштә була. Юлда барганда улы яшьтәге ханымның аңын юалтып җиргә егылганын күреп ала. Аны узып баручылар уратып алган, ләкин ничек төгәл итеп булышырга белмиләр. Булат ханымның йөрәк тибешен тикшерә. Ул исән, ләкин ни булмас, ашыгыч ярдәм чакырта. Ул тиз генә килмәй, хәлнең бик кискен икәнен аңлаган инспектор кыю адым ясарга була. Шаптым Петербургский урамына, кольцо янына. Карасам, әстән килә Бутерова, Петербургка төшеп. Скорый килә. Бөтен движениены туктатып, скорыйны бу хатын янына китердем. Ленар аңын егылтып егылучы Гүзәлия ханымның улы бүген ул әнисен коткарган өчен инспекторга рәхмәт әйтергә итәгатьле тәртип сакчысының ярдәмчел кулларын кысарга дип килгән. Рәхмәт сүзләрен телефон аша Гүзәлия апа үзе дә әйтә. Ул хәзер Күкмарада хәле яхшы. Рәхмәт сезгә. Шундый ярдәмегез өчен, ярдәмчел булган өчен. Яхшы теләкләр сезгә. Улы яшьтәге ханым Казанга кунакка килгән була. Оныгы белән хастаханәгә барганда хәле авыраеп китә. Скорый машинасына әнине утырта. Бөтен минем кызны сумканы, документларын әнинең бөтен әйберен үзе белән ала һәм миңа шалтырата. Булат тумышы белән буадан әби бабай тәрбиясендә үскән. Балачактан мәрхәмәтле, ярдәмчел булырга өйрәткәнне. Алла сиңа күрә. Ярдәм итмәсәң, сыравны анарсың, вакыты килгәндә сыраячак. Себя показывать только с положительной стороны. Ул хезмәткәр үзен бары тик яхшы яктан гына күрсәтә. Системалы рәвештә хезмәт белән бәйле өйрәнүләргә йөрү нәтиҗәсендә алган белемнәрен тормышта гамәли яктан уңышлы кулланды. Инспектор Булат Зайнуллин булган хәл турында җитәкчесенә сөйли, аңа рәхмәт җиткерәләр. Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Зия утрау шәһәрчегенә бердән билет белән бүгеннән туристлар һәм татарстанлылар өчен яңа проект эшли башлады. Хәзер тимер юл станциясеннән алган билет белән утрауга кадәр автобуста илтеп тә куялар, алты музей белән дә танышырга мөмкин. Әлеге яңалык иң беренче чиратта кунакларга уңайлылык өчен эшләнә. Билетның өстенлеге хакында Руслан Хөснетдинов. Зия тимер юл станциясендә иртәдән үк шаугыр киләләр. Бүгеннән бирдән утрау шәһәрчеккә кадәр автобуслар йөри башлый. Моның өчен тимер юл станциясеннан бердән билет алырга кирәк. Автобуслар көн саен 10 рейс башкарачак. Күп кунаклар Свияжскага киләләр станцияга. Уйлайлар Островградка килеп җиткәннәр. Алай түгел икән, соңнан гына килеп җиткәч беләләр. Шуңа жоғалып қалалар, такси эзлейләр, белмәйләр ничек барырга, ничек кайтырга Островградка. Хәзер
поезд белән киләләр, автобус әзер көтеп тора бетнесен. Менә шушындый бердән билет сатып алганнан соң кунакларны Зия утрау шәһәрчегенә алып киләчәкләр. Барлыгы 6 музей белән танышып чыгарга мөмкин. Кунаклар кайсы музейда күпме ял итәчәкләре, алар инде үзләреннән тора. Бүген музейлар эшчәнлеге белән туристлардан алда журналистлар таныша, кайбер экспонатларны күпләрнең беренче күрүе. Булгарда ничек музейлар, шундый күп монда да. Менә минем агач музеенда әле булганым юк иде бүген беренче тапкыр. Чынлап та аяк теге шушында итеп эшләнелгән инде ул заманча хәзер. Туристлар маршрутның уңайлыгында бәяләргә өлгерә. У нас такого маршрута, конечно, не было. Электронный маршрут юк иде, шуңа да күп очракта үтеп барышлы машинага утырырга туры килгәләде. Хәзер атнасында 7 көн автобуслар йөриячәк. Проехали на автобусе. Автобусга утырып, йөреп тә карадык. Бик уңайлы. Мондый проект бик кирәк. Әлеге проект икътисади яктан да туристлар өчен отышлы. Бер транспорттан икенчесенә күчеп утырырга да әллә ничә билет алырга кирәкми. Бу чиратында Зия утрау шәһәрчегенә килүчеләр санын тагын да арттырыр дип фаразлыйлар. Зия утрау шәһәрчегеннән Руслан Сундинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Казанда махсус конкурс башланды. Башкалада укучылар мәктәп яна биләмәләрен бизи, иң осталарны ачыклау өчен комиссия бүген мәктәп бакчаларына чыкты. Монда ниләр генә юк. Сөембикә, Эйфель, Биг Бен манаралары барысы да чәчәкләрдән корылган. Яктыртышлар бармы, сукмаклары ничегрәк һәм ял итү урыннарын җиһазландыру ни дәрәҗәдә, чәчәкләр, куаклыклар утыртылганмы, нинди үзенчәлекле сыннар урнаштырганнар. Комиссия барысына да игътибар итә. Моннан тыш, төп шарт уку дәверендә майданчыкны куллану мөмкинлеге. Җиңүче мәктәпкә 70 000 сум күләмендә грантта каралган. Мондый проектларны конкурста җиңү өчен дип уйлап чыгармыйсың. Моның төп максаты мәктәптәге укыту тәрбия эшчәнлегенә әйбәт шартлар тудыру. Кукмара районының Лельвиш урта мәктәбе бакчасында моның өчен барлык шартларда булдырылган ачык һавадагы музей дип атаганнар аны укучы һәм укытучылар үзләре дизайнер. Алар матурлык ярдәмендә ничек хезмәткә мәхәббәт тәрбияләгәннәре турында Гөлүсә Исмәгыйлова. Мындай майданчык турында һәркем хыяллана. Бердә үк балалар бакчасы, сабыйлар урамга мында чыга. Умарта аясында бал кыртлары юк, димәк, чагу куркынычы да. Тик менә ат арбасына утырып йөри алмыйлар, чөнки биредә чәчәкләр үстерәләр. Аның каравы йөгереп йөргә мәйданнар зур. 80 сутыйлы мәктәп участогының бер пишмагында укучылар суган җыя, зарланмый, сукранмый гына. Аларга шулай рәхәт, сыңрак үзләре ясаган матур мәйданда ял итәчәкләр. Никитаның хыялы үзенең бакчасында шулай гөлләргә күмү. Практикия хочется работать. Коллектив ташисы килә, чөнки бергә күңелле авылда яшәгәч, кичкенәдән эшкә өйрәнәбез. Нам в будущем поможет, я думаю. Биредә эшләү безгә киләчәктә булышачак. Монда бит ничек су сибәргә, ничек яшелчәләрне үстерергә өйрәтәләр. Бер үк вакытта тормышка да яраклашалар. Алар акча эшләргә өйрәнәләр име. Менә бу суганны без 203 сумга соттык име. Менә бу скамейка. Иң күп идеялар авторы мәктәп директоры үзе булса да балаларны мактый. Аларның тәкъдимнәре күп ди. 1995 елда директор булгач 2 ел эчендә яңа мәктәп төзетеп, әкият дөньясы ясап куйган ул. Чәчәк орлыкка китереп булмасмы икән? Все-таки без бит телевизорда карыйбыз. Аларда бит 2нче ел менә шундый ниләр ниткәннәр булган инде. Менә шуны мен әйтәм, ярар тырышам, табарыбыз интернет аркылы булса да. Тырмалары, сукалар белән яңа тракторлары бар. Дәресләрдән соң мәктәп конкурсында катнашып, Мәгариф министрлыгыннан 1 миллион сум грант отып, бик күп шундый кирәк ярак алганнар. Авыл директорлары инде бигрәк инде теге күбрәк маташасы Евгений, аннан соң безгә эләгә ди инде. Миндән тормый бит. Мен әйтәм, укытучылар эшлиләр, балалар эшлиләр. Мен әйтәм, үзегез дә эшләгез, мен әйтәм. Максатлары укучыларны үз хуҗалыкларында калдырырга тырышу. Мондый матурлыкны ташлап китергә теләүчеләр күп булмас дип өметләнәләр. Кукмара районыннан Гөлүсә Исмәгыйлова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Спортта булган иң кызыклы вакыйгалар хакында гадәттәгечә минем коллегам Илдар Сафиров җиткерер. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сүз. Рәхмәт, Фәнис. Татарстан егете дзюдо буенча Европа күләмендәге ярышта алтын медаль яулады. Барса кичләре яңа сезонга әзерләнә. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. 2020 елда Казанда җиңел атлетика буенча Россия чемпионаты узарга мөмкин. Әлеге чараны үткәрергә Татарстан башкаласы белән бер рәттән Чабаксарда дәгъва кыла. Ярышның кайда узачагы көзгә билгеле булачак. Дзюдо буенча Европа чемпионатында Татарстан егете алтын медаль яулады.
Түбән Кама спортчысы Рөстәм Фәйзрахманов дзюдо буенча Европа чемпионатында алтын медаль яулады. Иң ұста спортчылар арасында ярыш Испанияда үтте. Җиңүче исемен яулау өчен төрле илләрдән җыелган 800 артык катнашучы чыгыш ясый. Татарстан егете финалда француз спортчысы белән көй сынашты. Республикабыз вәкиле оста алым кулланып көндәшен җиңеп чыкты. Гомумән Россия спортчылары әлеге ярышта 29 медаль яулаган. Шуларның 13 алтын. Медальләр саны буенча Россиянең дзюдо осталары французлардан гына калышып, 2нче урынга лаек булды. Җиңүчеләрне тәбрик итәбез. Окпар сакчылары Әлмәттә сезон алдыннан нефтяник белән хәйрия уенын үткәрәчәк. Онда җыелган барлык керемнәр Әлмәт хоккей клубы җанатарын дәвалауга юнәлтеләчәк. Моннан тыш хәйрия уены кысаларында аукцион да оештырыла. Хоккей яратучылар өчен кызыклы чара, атаклы хоккейчылар белән истәлеккә фотога төшүдә каралган. Уен иртәгә кичке 6-да башлана. Казанда бу көннәрдә ядрәл ату буенча ярыш ахырына якынлашты. Спартакиада катнашучыларга 16-17 яшь төгәл игътибарлы күзнең яхшы күрүе һәм тыныч булу төп таләп. Атучылар арасында кызлар да күп. Судьба это спорт, который очень сильно зависит от... Ату спорты ул шундый ярыш, анда күп нәрсә кешенең эчке халәтеннән тора, ягъни психология зур роль уйный. Россия күләмендәге финал ярышларына 200 якын спортчы килгән. 10, 25 һәм 50 метр ераклыктан атып, ни дәрәҗәдә төз булуларын күрсәтәләр. Ату ярышларында Татарстан данын 8 спортчы яклады. Казанның Тынычлык бистәсенә Россиянең 30-дан артык төбәгеннән студентлар җыелган иде. Республикабыз кызы Айгөл Хабибуллина пневматик винтовкадан 10 метр ераклыкка ату буенча бронза медаль белән бүләкләнде. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңа эш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсен алырга теләсәгез, Данил Майстерга шалтыратыгыз. 267-166. Казан Бастани урамы 23-нче йорт. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Ознакайда яңгырлы 16 градус җылы. Төньяк-көнчыгыш, Түбән Кама, Яршалы, Алабугада яңгыр яучак. Температура 17 градус. Төньякта Актаныш, Шәгер Менделеевскида сүрән көн көтелә, шулай ук яңгырлы. Җылылык 18 градус. Төньяк-көнбатыш, Орча, Кукмара, Балтачта яңгыр булу ихтимал. 15 градус җылы. Болгар, Бош, Пралида урыны белән генә яңгырлы, температура 16 градус. Үзәктә, Чиста, Нурлатов, Субайда бераз яңгыр яуып үтәчәк. 15 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә җылытады дип ничек кенә әйтәсе килсә дә, кызганыч әлегә һава торышы үзгәрешсез саклана. Доктор Оз федераль шелтәренең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка паунасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын очрак операциясыз дәвалана. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарырга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Абитуриентлар игътибарына Россия Ислам институты теология, лингвистика, икътисад һәм журналистика юнәлешләре буенча яңа уку еллыгына кабул итүдән дәвам итә. Документлар 15 августка кадәр кабул ителә. Телефон 251-01-55. Башкалабыз Казанда яңгыр булу ихтимал. 14 градустан 16 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнбатыштан көчле җил. Атмосфера басымы Төркмеш баганасының 741 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача чадымалыгы югары саклана. Магнит бураны булу ихтимал. Үзегезне саклаңыз. Әлегә менә шулар. Сезне һава торышы белән Альбина Хабибуллина таныштырды. Исәнлектә күрешик. Сау булыгыз.